Беренче эш итеп Мари Бүләр авылының бер урамында тулысынча яңа су линиясе алыштырыла. Иске Сәет авылында да халык мөрәҗәгатен истә тотып 200 метр озынлыгындагы урамга су керткәннәр. Гомумән, 800 метр су трассасы яңартылган. Ике авылга өч янгын сүндерү гидранты урнаштырылган. Бүген җирлектә су белән тәэмин итү мәсьәләсе 90 процентка хәл ителгән. Мари Бүләр авылында елда безнең су системасы проблема булып кала ие. Елда торбалар тишелеп, сулар агып ятып, авыл кешеләре авыр хәлләрдә калалар ие. Хәзер инде бу су проблемасы бу урамда кузгалмас дип уйлыйбыз инде. Без мең рәхмәтле җирле үзидарәбезгә, авыл халкына һәм моны эшләгән оешмага. Без суга тилмереп яшәдек моныңча. Үзебезнең ишек алдында скважина булса да, корылык елны анда скважинада су бетте. Суны инде теге баштагы урамга су барып алырга кирәк булды, но аннан алып кайткан су белән генә инде малларны карап, бакчаны карап булмый. Без инде авыл советы җирлегенә бу су мәсьәләсендә безгә ярдәм иткән өчен рәхмәтле. Куанып кулланырга язсын инде. Авыл халкының үзәгенә үткән икенче мәсьәлә юллар. Тотбүләр авылының Набережная урамында 980 метр аралыкта юл тигезләнеп гравий түшәлгән. Урамнарны яктырту да үзара салым хисабына башкарыла. Чүп үләннәрен дә шул хисаптан чаптырабыз, ди Исәнсеф авыл җирлеге башлыгы Иршат Салихов. Менә безнең калды хәзер утларны карап чыгу һәм инде кыш көне юлларны карап, чистартып, кардан чистартып тору. Эшенә калды акча. Шунысын әйтәсе килә инде. Менә безнең төп эшебез шул үзара салымны иң беренче чиратта тотарга тырыштым мин соңгы елларда. Нигә? Менә шу суга алты авылның ремонтланып бетте. Алты авыл почти 90% су трассасы алышынды соңгы елларда. Безнең күп калмады хәзер. Һәм инде юлларга игътибар иттек. Юллар инде хәзер Аллага шөкер. Яңа Сәет авылы халкы соравы буенча асфальт юлга ясалма калкулыклар урнаштыралар. Мари Бүләр, Тот Бүләр, Яңа Сәет авылларында балалар мәйданчыклары ясалган. Авылны юллы, сулы иткән подрядчы оешма җитәкчеләре Наил Хөсәеновка, Илдар Абдуллинга авыл халкы бик рәхмәтле. Үзара салым авырлык белән җыелса да, нәтиҗәсе күз алдында. Акча булса, эше дә табыла. Киләсе елга җыелачак үзара салым акчасына башкарылачак эшләр планлаштырылган инде. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.